Тапшыруыбызның айырым bir матур кытлау концерты Радищево районы Яңа Дмитриевка авылында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Рязапова Асия Султан кызына багышланыр. Бүген ул үзенең матур гомер бәйрәмен, туган көнен каршылый икән. Шул форсаттан аны иң беренчеләрдән булып безнең тапшыру аркылы яраткан тормыш иптәше Фәттах Закирович кытлап китер. Минем яраткан хатыным Иске Кулатка районының Кирюшкино авылында 1962 елның 30 мартында 7 балалы гаиләдә төпчекләре булып дөньяга килә. Авыл баласы буларак бар эше дә хәленнән килгән кызга мин бер күрүдә үк гашык булдым. Үземне китергә хыялланып озак йөрмәдем. Үземнең мәхәббәтемнең чын икәнен күрсәтеп яулап алдым мин аны. Гомерен минем хатынның сәүдә тармагында хезмәт итүгә багышланды. Бүгенгесе көндә дә әле ул кибеттә сатучы булып эшли. 1982 елдан алып без Дмитриевка авылында яши башладык. Аны авылдагы бар кешеләр дә яратып хөрмәт итәләр. Ул шул кадәр ачык күңелле, ылы йөрәкле кеше. Үзенең күңелендә авыр вакытлар булса да, гомердә дә аны күрсәтми. Гел елмаеп, тирә-юньдәге кешеләргә шатлык өләшә. Хөрмәтлем, яратканым, сөекле хатыным. Йөрәгемнән ташып чыккан хисләр таң җилләре аша туган көнеңдә сиңа котлау булып барып ирешсен. Мәңгелек яз, чәчәк гөлләрле яз. Бүләк итәр идем мин сиңа. Күктән алып, якты йолдызларны сибәр идем тормыш юлыңа. Бүләк итәр идем чишмәләрнең саф моңнарын, язгы таңнарны. Тагын сиңа бүләк итәр идем яшьлектәге алтын елларны. Кирюшкино авылының гүзәл чәчкәсен үземнеке итеп яши башлавыма узак еллар узды. Шул дәвердә тормышның төрле ягында туры килде күрергә. Тик минем хатыным ул аңлатып бетермәслек көчле рухиясе. Ул гел әйтә торган иде: "Кадерлем, барысын да булдырырбыз, ашыкма. Көннекөн көнгә мәсьәләләрне шишергә кирәк" дип. Шулай шишә-шишә, икәү бергә картлык сафына керәбез. Оныклар шикер үсеп килә, ә балаларыбыз күңел шатландырып, матур яшәп киләләр. Рәхмәт кадерлем барысы эшендә. Киләчәктә дә Раббым бер тигез гомер кичереп, мәхәббәттә яшәргә язсын. Мин сине бик нык яратам, сөеклем. Җаным, тормыш юлдашым. Янәшәдә сине тою җитә. Аңлар өчен олы бәхетне. Минем күңел канат кагып яши, синең белән мин бик бәхетле. Худайдан бирелгән түгәрәк бәхетем, гаилә учагым, селкенмәс тәхетем. Тәкъдирдән язылган син миңа, мин сиңа, парак кыш көнләшер бәхетле язмыштан. Кайрылса канатым, аерылсам ярымнан, үләрмен саргаеп мин сары сагыштан. Гомерем юлыңда бул миңа терәк, бәхетле булырга бары син кирәк. Мин яратам сине, ә син мине. Бәхет өчен тагын ни кирәк? Хөрмәтле Асия Султановна, яраткан тормыш иптәшегез үз мәхәббәтен матур җыр аркылы да сезгә ирештерәсе килә. Каршы килмибез, кабул итеп алыгыз. Şatlыкны ике иткәндә, карашлардан аңлап яшәү кирәк.
Yokta kileşekmi kütkende Yaratkanın yana şemde Yaratkanın her şok yanımda Mini şanan ömür boylarında Bakıtlı yaşar biz tağında Yaratkanın yana şemde Yaratkanın her şok yanımda Mini şanan ömür boylarında Bakıtlı yaşar biz tağında Mehabbet deyip yangan yüreklerge Sabırlık mı birsin bir Xuday Birge bulunun kaderin bilip Durmuş yolun öter biz şolay Yaratkanın yana şemden Yaratkanın her şok yanımda Mini şanan ömür boylarında Bakıtlı yaşar biz tağında Yaratkanın yana şemden Yaratkanın her şok yanımda Mini şanan ömür boylarında Bakıtlı yaşar biz tağında Mini şanan ömür boylarında Bakıtlı yaşar biz tağında Asiya Sultanovna Ryazapovаны матур туган көне белән ихластан Яңа Дмитриевка авылыннан кыз Әлфия, оныклары Рафис һәм Денис котлылар. Әнкәебез, сагыш тулы йөрәгеңне кысып, син гомер буе бар авырлыкларга түздең. Зур тормыш авырлыкларын җиңә барып безне тәрбияләп үстердең. Әнкәебез, сезгә әткәй белән нинди язмыш сынаулары аша үтәргә туры килгәнен без хәзер генә аңлый башладык. Син бүген дә безнең өчен яшисең. Балаларым сәламәт, бәхетле, акыллы булсыннар, бер нәрсәгә дә мохтаҗ булмасыннар дип тырышасың. Хәтта моның өчен үзеңне бик күп нәрсәдән мәхрүм итәсең. Без моны бик яхшы аңлыйбыз, әнкәй. Һәм бар мәрхәмәтең, кайгыртучанлыгың, сабыр, алтын йөрәгең өчен мең рәхмәтләребезне әйтәбез. Газиз әнкәй, нинди рәхмәт укыйм, нинди җылы сүзләр сайлыймсың. Синең изге мәхәббәтең белән яшимен мин сынмый, сыгылмый. Син булганга күрә генә, әнкәй, бу дөньяда бары нур гына. Нур сүнмәсен, һич тә сүрелмәсен. Озак яшә, исән бул гына. Тормыш юлыбызда яшәү өлгесе булган әниебез. Мин сине яратып, сиңа сыкланып, синнән яшәү көче алып яшим. Бу дөньяда иң якын дустым да, сердәшем дә син, ачык күңелле әнием. Син тормышымның яктым аягы да, җылы учагы да, кайнар кочагы да. Бу дөньяга мине кем тудырган, бүләк итеп тормыш шатлыгын, яшәү көче биргән иң мөкаддәс әниләрнең күңел сафлыгы. Кем соң безгә хисле күңел биргән, җырлар өчен биргән бар моңын, җир йөзендә әнидән дә якын иң кадерле кеше бармысың? Хөрмәтле әнкәебез һәм газиз әбикәебез, котлы булсын туган көнең, безнең өчен туган көнең. Эй төрләребез көлеп торсын, туганнарыбыз килеп торсын. Кайткан сайын синең яннарыңа кылач җәеп каршы киләсең. Мең рәхмәт әни тәрбиеңә, безнең өчен һәр чак кирәксең. Парлап канат кагу җиңелрәк, язмыш сезне ялгыз итмәсен. Тормыш шишмәләре челтерә баксын, мәңге суы кипмәсен. Кадерле Асия Султановна, туган көнегез белән сезне. Һәр көнегез балаларыгызның мәхәббәте һәм хөрмәте белән тулсын. Һәр чакта да бүгенгедәй кадерле, сөекле, матур булып калыгыз. Ә инде хәзерге җыр бәйрәмегезне тагын да ямьләндерсен иде. Аны сезгә бала оныкларыгыз бүләк итәләр.
Asiya Sultanovna hürmetine tapşırığa Sızrın şəhərindən də qıtlav xatı aldıq. Аны hürmet bilen Ulu İldar, turmuş iптаşı Maria, onıkları Valeriya hem Milano yazganlar. Ana haqqı, Tengri haqqı diler. Әйе, тикмәгенә әйтелми бу сүзләр. Иң олы дәрәҗәдә бу тормышта газиз әтиәниләр тора. Якыныбыз безнең, күз нурыбыз, әнкәебез, сөекле әбекәебез. Сине туган көнең белән шын күңелдән котлыйбыз. Әгәр хәлебездән килсә, сиңа өзелми торган озын гомер яздырыр идек. Шушы бирелгән гомереңдә без балаганыкларыңның рәхәтен күреп яшәргә язсын сиңа Раббым. Кадерлебез, син бу дөньяда һәйкәл куярлык зур хәрефтән ана. Әткәйебез белән безне, ике балагызны итәгатьле итеп тәрбияли алдыгыз. Икебезне дә башлы күзле итеп, олы тормышка бастырып, гаиләләребезне корырга ярдәм иттегез. Әнкәйебез безгә төрле яктан да үрнәк. Матур итеп яшисең син җирдә. Үрнәк син безгә һәр эштә. Озын гомер сиңа теләгәндә амин диеп торсын фәрештә. Күз нурыңны бирдең безнең өчен. Йөрәк җылың булды гел юлдаш. Шатлыгыбыз арта сиңа карагач. Безнең өчен бәхет син булгач. Туган көнең белән барыбыз да әниебез, әбиебез сине котлыйбыз. Бәхет, саулык, күңел тынычлыгы Аллаһыдан сиңа сорыйбыз. Әни дигән сайын күңелебез талпына да күккә омтыла. Әнкәемнең кочагына кергәч, бар борчу, кайгылар ынтыла. Әниләрсез якты дөньялар тар, матур көннәр моңсу үтәләр. Әни диеп телгә алган сайын йөрәкләр дә ныграк тибәләр. Газизыбыз, кояш гомере сыман бирсен Раббым озын булганын. Сиңа диеп җырлар сайлап куйдык. Хөрмәт, рәхмәтләргә тулганын. Кадерле Асия Султановна, машаллаһ күз тимәсен. Бик тәүфиклы бала аныклар тәрбияләгәнсез. Бу эшегез өчен 2 дөнья сәгадәтенә ирешегез. Бүгенге бәйрәмегез белән ихластан котлыйбыз һәм бүләккә җыр юллыйбыз. Kazandı. Bugün bizde ulu bayram, yani Yemen'in bayramı. Biz balalar gidip aldık senin tuğan kırığını. Kazan! Yılanma, yanını yılanma. Yaşını bir yaşıpse, sarışlarını ezgeçin. Yapraklar itip zipse, yılanma, yanını yılanma. Yaşını bir yaşıpse, sarışlarını ezgeçin. Yapraklar itip zipse. Kazan mı size tanımayın? Kazan işi bir. Daralsın sağışımınların, kaygıları daralsın. Zihnimınla sandığı açtay, vermatur jer yaralsın. Yılanma, yanımı yılanma. Yaşını bir yaşıpsın, sarışlarını ezgeçin. Yapraklar itensipsin. Yılanma, yanımı yılanma. Yaşını bir yaşıpsın, sarışlarını ezgeçin. Yapraklar itensipsin. Albert Rally'e gelsin. Kazandı. Eğer de koşamsanız kan 150'yi başlayın. Kazan! Albert Rally! Kuz kalma, yanımı kuz kalma. Gönlünün yaraları. Yaşlığının dizi bulup, bu iki de bağlaların. Enes buraya.